Мен бұл яқты дүнияны тумыштан бір көзі білен генә күрә торган хыялый татар кызы. Исемем була Лилия. Собада тудым, Собада хәзерге моментта яшим. Үземне бер кайчанда югалып калмаска, бер кайчанда тукталмаска дигән девиз астында яшим. 2020 елда үзем мәшгуль булып теркәлдем дә, үземнең эшемне дәвам итәргә уйладым. Булай бер 12-13 ел элек хезмәттәшем күтәреп кергән иде схема. Әйдәди, менә бу схемадан шәл килеп чыгады, моны өйрәнүгә әле ди. Мин ул вакытта интернетның килеп кенә кергән вакыты, әле компьютерны алган, интернетны әле җүнрәтле белмим. Шушы схеманы топтым, өйрәндем, бәйләдем. Иң беренчесен мин әнигә бәйләдем, аннары оппаларга, түтиләргә дигәндәй. Аннан соң сота башладым, аннан соң ассортиментны арттырдым, төрле җипләр ясый башладым. Шәл генә түгел, бүгенге көндә рюкзагын, кәрзинен, мочалкасын, аннары дигән нәрсә күрәм, бөтенесен бәйләп карарга тырышам. Төрле мастер-классларга йөрим. Соңгы 10 ел эчендә бишереплетениесе да булды, мыловарениесе да булды, кашподагын өйрәндек, тәсбихын да өйрәндек, рәсем ясарга өйрәндек. Төрлесеннән кыландырам инде, бер төрле генә әйбер эшләргә ярамый. 2 тапкыр Обилимпикс дигән чемпионатта катнаштым. Анда инвалидлар арасында үтә торган чемпионатта без бәйләдек рюкзак. Минем өчен ул дөрестән дә авыр хезмәт булды ул. Он 8 ел эшләү дәврендә мин төрле кешеләр белән очрашырга туры килде. Менә 2011-12 елларда үзебезнең Соба районында стөл теннисы барын ишеттем дә, әйтәм, монда барырга кирәк икән, ничек тә бу кеше белән танышырга кирәк икән дигән фикер туп килде. Һәм бу өлкәнең тренеры минем юлда үзеп килеп чыкты. Без моның белән утырып сөйләштек, ничек килсәң буламы, килсәң буламы, мондый олы кешеләрне кабул итәсезме дип сорадым да, килегез, рәхим итегез, һәрвакыт любой кешегә ишек ачык дигәч, мин әле анда да кыюсызланып кына керин генә, керим микән, юк микән дип хайран гына уйлап йөргәннән соң гына 2014 елның март аенда мин килдем. Бүгенге көндә 2нче категориялы бөтен Россия буенча судья исеменә ирештем. Һәм шушы җирле Саба Татарстан клубының фотографы һәм пресс-службада да эшләп әзрәк маташам дигәнгәдәй. Мин врачлар таләбе буенча Сабада түгел, Лаешта урнашкан күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр мәктәбендә укырга тиеш идем. Мин әти белән әнинең тырышлыгы ярдәмендә сау-сәламәт балалар арасында Саба урта мәктәбендә укыдым. Хәзер Саба гимназиясе дип атала. Мин моның белән бик горурланам, чөнки дөрестән дә сау-сәламәт балалар арасында уку минем өчен бер зур стимул булды ул. Но күзем кылый булгач, теге үртәдләр инансысы, кылый тегесе монсы һәм башкалар. Но мин бер кайчан да бирешмәдем. Класс җитәкчебезнең әйткән сүзе бар иде. Син булдырасың, син молодец дигән сүзе. Һәм безнең классташлар белән шундый беседа булды инде. Әгәр дә үпкәләтсәләр, теге обидага бирмәскә инде. Менә истә калган, балачакта истә калганы шул, мәктәптә укыганда 4-5-ләре классташлар белән бик бердәмлек, бүтән чараларда катнаштым. Кирәк булса, стен газетада чыгардым, сәхнәгә менеп җырладым да. Төрле мәктәп күләмендә үткән барлык чараларда да катнаштым. Инде хәтта студент елларына килсәк, бүтән мероприятиялар, бүтән бәйгеләр, фестивальләр, чемпионатлар бүтәнесендә катнаша идек. Мин кичкенәдән җырларга яратам. Теге Илсиянең җырындагы кебек, бу дөньяга тусам әгәр тагын бер кат җырлап туырыйм дигәндәй, кичкенәдән мәктәп елларыннан ук җырлыйм. Ул хәтта балалар бакчасының елларыннан ук бардыр бәлки. Безнең әни җырлый, элек хорга йөрде, әби җырлаган. Теге профессиональ булмасак та, үзебез менә үзешчәннәр инде. Мәктәп елларында, аннары шул студент елларында хезмәт
вакытында да бит инде чараларга чакыралар. Һәр берсенә чакыргач килергә тырышам. Мөмкинлектән чыгып, әгәр башка җирдә булмасам инде җырларга бик яратам. Кичкенәдән сәяхәт итәргә ярата идем. Моңарчы шушы эшкә чыкканчы бердә ул турыда уйлаган булмады. 2010 елдан теплоходта айлайтам. Ел сайын барырга тырышам. Теплоход белән Астраханьга хәтле, Кострома шәһәрләренә хәтле бардым. Планда менә Владивосток шәһәренә барып кайту исәбе бар, Калининград, Кавказ, Крым якларына барып кайтасы килә. Мөмкинлек чыкса, Алла берсә, чит илләргә чыгып керсәң ярар, конечно. Тормышта иң шуны чыгара торганы менә негатив караш, кешенең тормышка негатив карашы. Бүгенге көндә бөтен ике аяк йөри, ике кул эшли, баш эшли, күз күрә, колак ишетә. Менә шушы сау-сәламәт була торып, кеше тормышка негатив карашы минем күңелдә бер төрле белән мәче тормаган шикелле була инде. Мин булдыра алганым, мин шушы бер күзле кеше була торып, мин тормышта үз-үземне, русча әйткәндә, обслуживать итә алуым, тормышка шушылай карашым белән мине шуны сөендерә, иң сөендергәне шул. Мин кеше арасында булалам. Шушы үз-үземне карый алуым белән мин кеше арасында була алуым мине бик сөендерә. Мин социаль челтәрләрдә Лилика партизан дип теркәлгән. Лиликасын минем кичкенә әнем куштансысым. Партизан ул мәктәп елларыннан калган өчен, чөнки мин күп белгәнгә. Мин әйткәнемчә кызыксынучан, мәктәп елларында менә нинди түгәрәкләр бар, бөтенесеннән кызыксынып карадым. Бөтенесен эшләп карарга тырыштым. Менә нинди үйшү бирәләр, мин аны бер-ике дәресне алдан укып куядыр мин. Мин инде теге классташлар әйткәнчә, син әйдә күп беләсең, давай миңа күчәргә бир дип, шуннан менә шу мәктәп елларыннан партизан булып калды ул. Мин тормышта әйткәнемчә тибле әнигә таянам. Без гаиләдә 2 кыз үстек. Бүген көндә апайым гаиләле, җизнәм һәм аның кызы малае бүген көндә бар. Һәм безнең белән өйдә бер өйдә әниемнең бер туган апасы Рәсим апа тора. Аллаһка шөкер, менә шушы составта бик күркәм гаилә булып гомер итәбез. Рәсим апа диндә безнең йортыбызның алтын низагы. Кая чыгып китсәм дә әнинең нагасыннан калганым юк. Әти белән икесе һәрвакыт хәерле юл. Исән-сау йөреп кайтып, Рәсим апа да шул сүзләрне кабатлап кала. Аларның сүзләренә таянып, хөрмәт йөзеннән менә кая барсам да, кая йөрсәм дә, нәрсә эшләсәм дә, аларның сүзләрен тыңлап, аларны хөрмәт итеп яшәргә тырышам. Кулга кул таянышып яши торган апайым булгач, миңа тоже яшәү күңеле. Аларның 2 баласы минем балаларым кебек. Алардан башка яшәү ничектер күңелсез. Алар кайтмагач рәхәт түгел. Ничектер нәрсәдер җитмәгән кебек. Менә ярый шундый, Аллаһка шөкер, ярый шундый яхшы гаиләм бар әле. Мине хөрмәт итеп, алар мин аларны хөрмәт итеп, алар мине хөрмәт итеп, матур итеп яшәп аткан вакытыбыз, Аллаһка шөкер.